أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد ربنا الله سبحانه وتعالى حمد سنة مقتولار پیغمبربز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم İxlas көңіл төрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булсын. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә җибәргән бөек кунакның соңгы көннәре якынлаша. Шушы соңгы көннәрендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям айруча да уяу иде. Һәм әйтелә Гайша радиллаһу анһадан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы 10 көне җиткәч үзенең изарын кысып куя иде. Изар дигән сүз ул инде билбау сыман. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям айруча да шушы 10 көнне игътибар аның төннәрен намазда, гыйбадәттә үткәрә иде. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Лейлатул кадри хайрун мин альфи шаһр. Таназзалул малаикату вар-руху фиха биизни раббихим мин кулли амр. Саламун хия хатта матла'ил фаҗр." Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля иң беренче Куръани Кәримне Кадр кичәсендә иңдердек ди. Һәм беләсезме соң? Ва ма адрака, ягъни кем белә, нәрсә ул Кадр кичәсе? Кадр кичәсе ул 1000 айдан да хәерлерәк. Һәм шушы кичәдә Аллаһның рәхмәте белән таназзалул малаика, ягъни җир йөзенә фәрештәләр иңәрләр. Ва руху дигәне һәм алар белән бергә әлбәттә фәрештәләрнең улугы булган Җабраил галейһиссәлам да җир йөзенә иңәчәк. Һәм шушы Кадр кичәсендә шушы фәрештәләр иңеп саламун хия хатта матла'ил фаҗр, ягъни таң беленә башлаганчыга кадәр, фаҗр булганчыга кадәр инде шушы кичтә, шушы кичәдә иминлек булыр җәмәгать. 27 Рамазан төнендә шушы Кадр кичәсе булу ихтималы зур. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Кадр кичәсен так көннәрдә эзләгез диде. Ягъни Рамазан аеның соңгы 10 көнлегендә так булган көннәр 21, 23, 25, шулай ук 27 һәм 29 кичәләрдә. Әлбәттә җәмәгать шушы Кадр кичәсенең ягъни хайрун мин альфи шаһр дигән бер өлеше бар. Бер кичә 1000 айдан да хәерлерәк. 1000 ай якынча 83 ел гомер. Шуңа күрә бер кичәдә кылган гыйбадәт, укыган 2 рикъагатлы намазыбыз 1000 елга тиң. Шушы кичәдә укыган Коръәнебез 1000 ел Коръән укыганга тиң. Шушы кичәдә әйткән зикр тәсбихләребез 1000 ел әйткән зикр тәсбихләргә тиң. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә үз гомеребездә шушындый мөмкинлекне бирә. 10 көнне генә булса да сабыр итеп, көннәрен уразада, төннәрен гыйбадәттә үткәрә алсак, иншаалла, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә Кадр кичәсе әҗр савапларын бирсә, иншаалла, 83 ел көн сайын гомеребез буе гыйбадәт кылган әҗр савап ала алырбыз иншаалла. Бу нәрсә өчен эшләнә җәмәгать, карагыз. Безгә кадәр яшәгән пәйгамбәрләр Нух галейһиссәлам, ул инде 950 ел гомер кичерде дигән риваят бар. 950 ел буе гыйбадәт, 950 ел буе укылган намазлар, Аллаһны зикр итүләр, күпме гамәл гыйбадәт, карагыз. Күпме гамәл гыйбадәт белән кыямәт көнне киләчәк Нух галейһиссәлам. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең өммәте турында аларның гомере кыска диде. Аларның гомере 60 белән 70 арасында, ягъни 60-70 ел яшәп гыйбадәт кылган кеше белән 950 ел гыйбадәт кылып яшәгән кешенең гамәлләре әлбәттә җир һәм күк арасы булырга мөмкин. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы араны тигезләү өчен һәм безгә күбрәк тә гыйбадәт кылу өчен Рамазан аен бирде. Шушы Кадр кичәсен бирде. Һәм шушы Кадр кичәсендә безгә Аллаһ Субханаһу ва Тааля мөмкинлек бирде. Гыйбадәттә үткәреп, шушындый зур дәрәҗәләргә ирешергә. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр беребезгә
кадер кичәсен табарга, шушы кадер кичәсен гыйбадәттә үткәрергә насыйп әйләп, инде һәрберебезгә, инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәрберебездән разый булсын. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля кылган изгелекләребезне, гамәл гыйбадәтләребезне кабул итеп, һәрберебезгә җәннәткә райян ишекләре аркылы керергә һәм үзенең җәннәтендә дә бергә күрешергә насыйп әйләсен. Раббана аманна фагфир лана зунубана ва каффир анна сайyi'atina ва таваффана ма'ал абрар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.